Хәерле көн, Татарстан. Матур уйниятләр белән яңа көнне каршылык. Бүген 27 июль, чаршамбы көн. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга уңышлы эш көне телибез. Хөрмәтле телевизор караучылар, сезнең өчен искиткеч шәп хәбәребез бар. Татар кино Әмирхан Еники әсәрләренә нигезләнеп, 823 километр дип исемләнгән кино төшерә башлады. Бу турыда тулырак студиябыз кунагы Татар кино оешмасы җитәкчесе, 823 километр фильмының продюсеры Миләүшә Айтуганова белән әңгәмә корырбыз. Миләүшә ханым, исәнмесез, хәерле көн. Исәнмесез. Әдәбиятыбызның классигы татар прозасының йөзек кашы дип әйтергә яратабыз инде без Әмирхан Еники әсәрләре белән, әлбәттә, һәр татар таныш. Менә шәхсән мин аның үзем дә матурлык хикәясен укыганда шуңа игътибар итә идем. Аны укыганда үзең үк режиссерга әйләнәсең, чөнки андагы никадәр сүрәтләү алымнары, чагыштырулар дисеңме, алар шул кадәр матур, берсенә берсе үрелеп бара, һәм инде кино төшерү дә очраклы булмагандыр. Әлбәттә, әйтерсең, Әмирхан Еники аны үзе үк фильм төшерегез бу хикәяләр буенча дип әйтеп калдырган кебек. Шул Әмирхан ага ул гомумән алганда татар классикабызның бер йөзек кашы, аны укыганда ук нык тәэсир аласың. Эмоцияләргә биреләсең. Ул психологик яктан бик көчле язучы. Һәм мин әйтмәс идем, һәрбер әсәре кино кебек язылган дип. Чөнки кино сценарийда, анда драматургия булырга тиеш. Менә ул драматургия Әмирхан абыйда юк. Анда менә шул тәэсирләр, анда тел, анда тел байлыгы, тәэсирләр, психологик эмоция, менә шул бар. Менә кинода бит инде анда хәрәкәт булырга тиеш. Хәрәкәт. Хәрәкәт булмаса, ул бит инде кино түгел. Менә шул хәрәкәтләрне кино режиссер ул инде үзе уйлап таба. Менә шундый әсәр булса нигездә. Без инде 3 әсәр алдык. Кино өчен бу матурлык, бер генә сәгатькә һәм кем җырлады. Бу икесе шул сугыш вакытына туры килә инде. Сугышта булган хәлләр. Берсе 20нче гасырның башы, бу инде мәдрәсә һәм менә шул кичкенә малайлар. Бу матурлык әсәре инде. Әлбәттә. Бу аерым фильмнар буламы? Бу тоташкан була, әйеме? Тоташкан бер фильмга. Шуңа күрә аның бер сюжет линиясе бар, ягъни бер тарих бар. Менә шунда инде алар бөтенесе берләштерелгән. Шуңа күрә монда һәрбер әсәрне ясасаң инде кино буларак, ул новеллалар бит инде, Әмирхан Еникинең новеллалары. Ул кыска метрлы фильмына булыр иде. Без инде 3 әсәрне берләштереп, без инде тулы метражлы фильм ясыйбыз. Фильмның исеме дә бик үзенчәлекле, 823 километр дип атала. Ни өчен шундый исем сайладыгыз? Бу 3 әсәрне бер локация берләштерә. Ягъни менә шул станция. Бу станциядә шул 2 поезд, бу станциядә авыл, бер генә сәгатьтә дигән әсәрнең Гомәр исемле яшь кенә солдат ул өенә кайта, нәкъ шул станциядә. Шуңа күрә безнең шул 3 әсәрне берләштерер өчен безгә бер исем кирәк. Һәм сценарий авторы Валерия Рифатовна Байкеева. Ул менә шундый исем тәкъдим итте. Башта ул 23 километр иде. Мин инде әйттем, әйдәгез берәр Татарстанда булган бер шундый станцияны табыйк. Менә бу 823 километр, минемчә бу Бирүли тирәсендә. Бирүли белән соңнан гына белдем мин, Әмирхан абыйның биография кагылган фактлар бар икән. Шуңа күрә бөтенләй бер шулай берләште шул исемгә. Менә бит. Аннан соң шунысын да әйтергә кирәк, актерлар составына килгәндә хәтерлим, әле яз аенда сез кастинг оештырган идегез, кастинг игълан иттегез. Менә әлеге кастингта катнашкан актерларыбызны без әлеге фильмда күрә алачакбызмы? Әлбәттә, безнең кастинг бик узак булды, 3 этап. Бик күп кешеләрне карадык, махсус актерларны чакырдык. Безнең кастингка инде алар үзләре килмәсә дә, без аларны инде туры китереп шул образларга үзебез чакырган идек. Менә мәсәлән шулай безнең баш геройлар килеп чыкты инде, Илдар абый Хайруллин белән Алсу Гайнуллина, чөнки анда Әмирхан Еники образы бар, бу инде менә шул Илдар абый була инде.
Алсу апа инде, аның хатыны. Беләсезме, ничектер ул сценарий язганда да без инде Әмирхан Эйникинең аның гаиләсенә дә күз салдык, менә аның тарихын да өйрәндек, бу биография дигән сүз инде. Һәм ниндидер алымнар бар анда да. Менә аларның арасында мөнәсәбәтләр, мәсәлән, Әмирхан Эйники белән аның хатыны, менә шуларны нигезгә барыбер салдык инде, менә шул мөнәсәбәтләрне. Әлбәттә инде без яшь актерлар да бар. Бу инде менә шул 3 әсәргә килгәндә монда бит инде күбесе яшьләр, ләкин анда яшьләр генә түгел инде, бар инде. Менә кичә генә без яздык Әсхар Абый Шакировны. Ул мөгаллим. Менә бу матурлык әсәрендә шул балаларда мәчеттә укыта, һәм ул мөгаллим. Менә без аны сайлап алган идек. Яшьләрдән Фәрхәт бар, Тинчурин театрыннан. Балалар бар, әлбәттә инде. Балаларны шулай ук бик озак эзләдек, чөнки менә шулай уйный торган балалар алар күп түгел. Безнең Казанда менә шул Апуш студиясе бар инде. Анда бар татар телле балалар, һәм тагын бер мәктәптә бар шундый Аграфена Васильева алып барганда шундый студия, бер түгәрәк инде, драма түгәрәге, менә анда да балаларны караган идек. Һәм инде массовка өчен шул Саба районының Курсабаш авылыннан да малайлар катнаша бу сәхнәләрдә. Ничек менә бу авылны сайладыгыз? Безнең иң беренче чиратта безгә тимер юлы кирәк. Тимер юлы, чөнки анда бер генә сәгатьтә һәм кем җырлады, шул 2 әсәрдә алар поездлар белән 2 поезд очраша, һәм бер поездда бер яшь кенә солдат үлә, икенче поездда аның сөйгән яры җырлый, менә кем җырлады да. Менә шундый урын эзләгән идек, иң беренче шул Шымардан башка килде инде безнең. Әлбәттә, хәзер анда иске станция түгел, һәм тимер юлы да килештердек инде. Анысын сөйләп бетермим, сер калсын. Ничек эшләгәнебезне, ләкин менә март айында мин Саба районына үзем барган идем, һәм Раис Нургалиевич Миниханов белән үзем сөйләштем. Аңа бик зур рәхмәт, ул ярдәм итте. Без хәзер, мәсәлән, шул Курсабаш авылының мәктәбендә яшибез, съемочный группа шунда инде төркемебез. Анда бүтән шартлар бар. Аның директорына да зур рәхмәт, Айдар Нагимович, ул шул кунаклар кебек безне каршы алды. Гомумән алганда Курсабаш авылы кем анда яши, кем безгә ярдәм итә, һәммәсенә рәхмәт. Аннан шунысын әйтергә кирәк, менә әлеге фильмның режиссерлар составына килгәндә игътибар иттем, Ирек Хафизов, Кәрим Тинчурин театры артисты бит инде ул безнең. Ул монда үзен режиссер буларак та күрсәтә алачак икән. Монда безнең 2 режиссер, Ирек Хафизов һәм Әмир Галаскаров. Әмирнең хәзер инде тәҗрибәсе тупланган, режиссер буларак ул күп кенә фильмнарда эшләде, Мулладан башлап. Менә без аның белән ничә ел бергәләшеп шулай барабыз, бергәләшеп эшлибез. Соңгы фильм аның без 41-нче ел балалары. Шулай классика, шулай Мөхәммәд Мәгдиевнең әсәре әле бәлки дәвам да итәрбез дип хыялланам мин, чөнки Мөхәммәд Мәгдиевнең әсәрләре экранизациягә лаеклы дип уйлыйм, чөнки анда менә мәсәлән чыннан да драматургия буларак та анда менә бүтән әйбер язылган, анда сурәтләнгән бүтән әйбер. Инде Ирек бик күп фильмнарда үзе актер буларак та катнашты, һәм соңгы белүемчә, соңгы 8-10 елда ул площадкада директор буларак эшли. Директор ул инде бүтән ничкәлекләрне белә торган кеше, ул әлбәттә инде бүтән теге площадкада нәрсә бар, ничек кино төшерәләр, бүтән ысулларын өйрәнгән инде. Һәм үзе дә ул күптән инде хыялланып яшәгән иде, берәр фильмны үзе режиссер буларак төшерергә. Беренче тапкыр ул килгән иде минем янга Зифа Кадырованың әсәрен куйыйк әле дип, менә мин үзем режиссер булам дип. Зифа Кадырованың әсәре килеп чыкмады, ләкин менә монда инде мин тәкъдим иттем. Алынасыңмы? Рәхәтләнеп алынам диде. Бергәләшеп эшләгәндә килеп чыгар дип уйлыйм инде. Чөнки ул площадкада менә ул бик яхшы татар телен белә. Аның менә
камиллек бар татар телендә. Менә ул площадкада ниндидер хата булса, шунда ук аны төзәтә, шунда ук кирәк булса төзәтмәләр кертә текстка, диалогларга. Менә кичә дә шулай булды. Мәсәлән, көтүче дигән сүз бар иде, ә безнең көтүче булмады. Гомумән шул авыл бер егете булды. Шуны ничектер теге кимсетмичә генә авыл кешесен, текстта бар инде шундай әйберләр. Ул тиз генә шул синоним тапты. Мин Иреккә бик рәхмәтле, ул бик шундай тыныч кына площадкада бу иң мөһим әйбер. Әгәр менә шул төркем үзен яхшы хис итә икән, комфорт бар икән, алар бик яхшы гына төшерәләр һәм тиз бара эш. Менә Ирекнең шундый сыйфатлары бар. Ул бик шундый йомшак кына, конфликт булса да шунда ук тиз генә аны килештереп ала. Мин аңа сокланып карыйм. Молодец ул, афәрин. Афәрин, әйе. Кино әле төшерелә генә башлады, шуңа күрә инде алга таба сезгә зурдан-зур уңышлар телибез, барысы да яхшы барсын. Бик зур рәхмәт бүген иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен, Яша ханым, сезгә уңышлар теләп калабыз. Амин, рәхмәт. Ә без тапшырыбызны алга таба дәвам итәбез. Халкыбыз агачлар, урманнар турында ни кадәр матур җырлар язган, мәкаль әйтемнәр, табышмаклар уйлап тапкан. Мәсәлән, агач җимеше кеше хезмәте белән матур. Бу әйтемне зур ихтирамга лаек шәхес Харис Гайнетдин улы Мусинга карата әйтсәк, бик дөрес булыр. Ул бар гомерен урман эшенә багышлый. Авыл хуҗалыгы фәннәре докторы, Татарстан фәннәр академиясының әгъза корреспонденты, Россиянең атказанган урманчысы һәм Россиянең атказанган урман хуҗалыгы хезмәткәре Харис Мусин бүгенге көндә Казан дәүләт аграр университетының урман хуҗалыгы һәм экология факультетында студентларга белем бирә. Булачак һөнәрләренә карата шиксез мәхәббәт тәрбияли. Җир йөзендә бик күп кенә һөнәрләр бар. Космоска да чалар, төзелештә дә эшләр, медицинада да эшләр, авыл хуҗалыгында. Җир йөзендә бер генә профессия бар, бер генә һөнәр бар. Үзеннән соң җирне матурландырып, яшел иттереп калдыралар. Бу инде урманчылар. Менә мин шушы хезмәтем белән үзем горурланам. Мин үземнән беренче укытучым дип саныйм инде. Габдулхаков Тимирхан Габдулхакович. Бу кеше гомер буе Кызылдыз үстендә директор булды. Менә мин анда баш урманчы эшли башлаган идем. Шуның дуасы, бисмилласы белән мин һаман да эшлим, Аллага шөкер. Аннары соң инде шундый язмыш фәнгә кирип китәргә туры килде. Фәнгә керү инде мин әйтмәсем, мин фән кешесе дип. Ну, мин аңа якынайдым, укганда ук. Техникумда укганда сәгать 5-тән соң безнең читальный зал менә шул эшлидер. Мин һәр вакытта шунда кирип, мин борынгы китапларны бик кызыксындыра. Миңа борынгы урманнарның язмышы, ничек эшләтеп урман хуҗалыгы оештырылган, менә шулар кызыксындырадыр. Ольга Андреевна Катауллина дигән библиотеканың мөдире бар иде. Ул ханым инде мин килүгә, ул шундый менә тактичны, шул кадәрле ягымны, мөгаләмәсен ишетер, шундый йомшак иде аның. Ул мин килүгә менә шу тарихи китапларны өстәлгә чыгарып куя. Мин карыйм да инде кайсы өстәлгә утырсам да тарихи китап урман турында. Мин утырам да бер 3-4 сәгать шөгыльләнәм, рәхмәт әйтеп кайтып китәм. Менә шулай итеп фәнгә дә якынай алдым мин. Бу факультетта без менә әйтергә кирәк, бүген көндә бик отышлы эшләр эшлибез. Бердән бик матур агачларны сайлап алабыз. Аларның безнең табигать шартларына чыдамлыгын тикшерәбез. Өченчедән инде шәкертләребезне, студентларыбызны шушы хезмәткә өйрәтәбез. Мин бу факультетта инде менә даими рәвештә 2016 елдан бeri эшлим. Ә булай эшләвем инде совместитель булып инде факультет ачылганнан бирле. Мен инде менә бик тыгыз рәвештә шушлай итеп бүген көндә шушы балаларга шушы эшләрне өйрәтәм. Факультет ишек алды үзе үк урманны хәтерләтә. Биредә нинди генә агач юк. Урман факультеты булса да, җиләк-җимеш белән дә шөгыльләнәләр. Төрле сорттагы куакларны үстереп карыйлар. Харис Гайнетдинович аларның һәрберсе турында сәгатьләр буе сөйли ала.
Без соңгы вакытны бик күп орлыкларга кайтарабыз Себердән, Тундырдан, элекке дусларым аркылы. Без аларны инде үзебездә чәчәбез, сыныйбыз, иң уңышлыларын инде производствоға тәкъдим итәбез. Аның өстенә тагын менә айва японский дибез инде, япон айвасы. Чәчәкләре бик матур. Әлеге факультетта белем алганнар чын урман зыялылары булып чыгалар ди Харис әфәнде. Алар инде интеллигентный, культуралы, менә шундый бер шәхес булып формалашырга тиеш монда. Без шуның өчен тырышабыз инде. Баланың күңеленә шундый менә бу затлы чәчәкләрне, матур агачларны күрсәтеп, аның күңеленә бит ул орлык сибә. Орлык сибә. Бу орлык мәрхәмәтлек, матурлыкны күрә белү орлыгы. Мин ышанам, ул балаларга мәңге менә шу безнең мәйданыбыз күңелләрендә кала. Әле күбесе белмәссең, менә профориентационный эш диләр. Аны бит менә син безгә кер дип кат иттереп әйтеп булмый. Ул менә йомшак итеп әйтелергә тиеш. Баланы, кешене җәлеп итә алырга кирәк. Менә без шушындый эшләрдә эшлибез. Безнең факультет ачык. Biz кабул итәбез техникумнан соң дагын, без кабул итәбез 11 класс балаларны дагын. Аның сүздә юк инде, аның иге белән кабул ителә. Шулай булса дагын безгә бик күп кеше килә. Конкурсыбыз бар. Әтиәниләр белән ничектер менә мөгаләмә тотарга тырышабыз. Мин инде күбесен ачуланам да балаларның кайвакта түбәнрәк билгеләр алсалар. Әти-әнигез авылда тырышып, шәһәрдә завод, фабрикта тырышып, сезне укытырга, сезгә белем бирергә, сезнең менә яхшы булуыгызны теләп монда җибәргәннәр. Сез менә шулай җөрисез дип әтрәк кызартып, әтрәк ачуланып талгын алам. Ул да кирәктер инде күп дәрәҗәдә. Әти-әниләрдә инде безгә зур хөрмәт белән менә яратып, килеп, үзләре дә инде ярдәмнәрен итеп шайтырып яшибез. Бүгенгә шулар иде. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.